Яңалыклар чыгарылышы үзешен башлап җибәрде. Студияда Лилия Гатина алга таба кайбер темалар турында кыскача. Шәһәр бюджетын арттыру, электрон маршрутлар оборона министрлыгыннан бүләкләр, Чаллыда шәһәр советының 8-нче утырышы узды. Көчле рухлы һәм җиңүгә омтылучан Чаллыда волейболны утырып уйнау ярышлары узды. Шәһәр бюджетын арттыру, электрон маршрутлар оборона министрлыгыннан бүләкләр, шәһәр советының яңа депутаты. Бу һәм башка темалар буенча бүген мэриядә шәһәр советының 8-нче утырышында фикер алыштылар. 2026 елга ярышалы бюджеты чыгымнарын арту ягына үзгәртте. Бу хакта башкарма комитет җитәкчесе урынбасары Светлана Мулюкова хәбәр итте. Әйтик, керемнәрнең төгәлләштерелгән бюджеты 25 миллиард 33 миллион сум, ә чыгым өлеше 25 миллиард 238 миллион сум тәшкил итә. Учесть в бюджете города иные межбюджетные трансферты в сумме 37 миллионов 999 тысяч рублей, в том числе на возмещение части затрат по оплате лизинговых платежей за приобретенные автобусы 37 миллионов 139 тысяч рублей, на поддержку проектов творческих коллективов муниципальных учреждений культуры и искусства 860 тысяч рублей. Ноэль Мәгъдиев билгеләп үткәнчә, шәһәр һәм республика бергәләп автобуслар сатып алуны финанслыйлар. Бюджетның калган өлешен Сабан туйга үткәрүгә һәм яшьләр сәясәте учреждениеләре белгечләренең хезмәт хакына юнәлтәчәк. Без малого миллиард средств выделяется из дополнительных доходов городского бюджета, и такая же сумма без малого миллиард выделяется Раисом Республики Татарстан на приобретенные уже эксплуатируемые автобусы. Автоколада агымдагы елның 1 сентябреннән муниципаль торак контроле бетерелә. Депутатлар карарны хуплады, ләкин барысы да түгел. Аларның кайберләре шул рәвешле торак коммуналь хуҗалык эшенең сыйфатына җирле хакимият йогынты ясый алмаячак дип саный. Фактически, я считаю, что местные власти превращаются в почтовые ящики, куда люди, будут обращаться, и власти ничего не смогут принять. Ну и фактически многие полномочия уже упраздняются у местных властей. Так, получается, остаются функции. И как вы обращаетесь хоть? То, что это ненормально. Бу хакта Ноэль Мәгъдиев үз фикере белән уртаклашты. Мы считаем, что мы не менее опытные, не менее квалифицированные люди. Опытные люди, еще раз хочу сказать, знаем жизнь, но обязаны подчиняться тем законам, которые, к сожалению, ограничивают все больше и больше полномочия муниципальных органов власти на местах. Это касается и разрешения строительства, которое с 1 января 2026 года ушло на республиканский уровень. Шулай ук утырыш вакытында шәһәр советы депутатлары Россия оборона министрлыгыннан медальләр алды. Бүләкләрне Кара диңгез флотына эш сәфәреннән кайткан Ноэль Мәгъдиев тапшырды. Министрлык буйрыгы буенча генерал-лейтенант Павлов медальләре Иван Кузьмин һәм Константин Павловка тапшырылды. Большая благодарность вам, уважаемые коллеги, всему городскому сообществу, депутатам городского совета за ту существенную помощь и поддержку, которая оказывается. Утырышта билгеле булганча, медицина күлияте директоры Ирина Нургатина шәһәр советының гражданнарны саклау һәм сәламәтлек һәм социаль яклау мәсьәләләре буенча даими комиссиясе составына кертелде. Кадрлар үзгәрешләренең нигезе булып, ашыгыч медицина ярдәме хастаханәсенең элеккеге баш табибы Марат Мөхәммәдиевнең вәкаләтләрен вакытыннан алда туктату булды. Лилия Гатина, Тохир Бикметов, Яңалыклар. С гепатитын дәвалап буламы? Яршылның яшлы авырулар хастаханәсендә вируслы гепатитка каршы көрәш федераль программасы гамәлгә ашырыла. Ул озын һәм актив тормыш милли проектына керә. Узган елда автоколада 300 кеше уңышлы терапия узган. Быелга план 600-гә якын пациентны дәвалау. Вируслы инфекция нәрсәсе белән куркыныч һәм дәвалауның нинди этапларын үтәргә кирәк булачак? Бу хакта хезмәттәшем сөйли. С гепатиты нигезендә кан аша сирәк очракта җинси юл белән һәм йөкле хатын-кыздан балага күчә. Яшь очракта авыру хезмәткә яраклы яшьтәге гражданнарда ачыклана. Яшь буенча поликлиникаларда пациентлар скрининг тикшерүен уза. Ул авыруны ачыкларга ярдәм итә. У тех пациентов, у которых выявляются антитела к данной инфекции, для подтверждения наличия инфекции делается дополнительный анализ, называется он ПЦР.
Если он подтверждается, он будет положительный, мы берем пациентов всех этих на лечение. Вируслы инфекцияның мәкірі ұзақ вақыт симптомнарсыз болуында ул жидди нәтижелерге китерергә мөмкин. Наиболее частыми, естественно, осложнениями гепатита С является развитие цирроза печени с печеночной недостаточностью и рак печени, гепатоцеллюлярная карцинома, которые впоследствии, конечно, могут привести к летальному исходу. Хроник С гепатитлы пациентларны яушлы аурулар хастаханәсендә 2023 елдан дәвалыйлар. Агымдагы елда вируска каршы махсус препарат амбулатор дәвалануда булган 190 пациентка бирелгән. Шулай ук аны көндезге стационарга йөрүче 165 кеше алган. Дәвалау курсы 3 айга кадәр дәвам итәргә мөмкин. Аннан соң пациентлар контроль кан анализлары тапшыра. Шулай ук С гепатитын җинси юл белән йоктыруны профилактикалау өчен саклану чараларын кулланырга кирәк. Вируслы инфекциядан вакцина юк. Лилия Гатина, Лейсан Габдрашитова, Фәнис Иксанов, яңалыклар. Әгәр сезне берәр проблема борчыса, яки шалтаклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең Макс кушымтасына мөрәҗәгать итегез. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8939 311 31 31 телефоны буенча көтеп калабыз. Көчле рухлы һәм җиңүгә омтылучаны бүгенне Яршалыда волейболны утырып уйнау ярышлары узды. Бу республика турниры. Анда Казан, Биектау, Әлмәт, Чаллы һәм Татарстанның башка шәһәр һәм районнарыннан җыелма командалар катнашты. Оештыручылар сүзләренчә, адаптив спорт хәрби хәрәкәтләр ветераннарына социаль, психологик реабилитация һәм адаптациядә ярдәм итә. Катнашучылар өчен җан атарга безнең төшерү төркеме дә барды. Феникс җыелма командасы исеме. СВО катнашучыларның беренче күнегүләре бу елның апрелендә башланды. Инде май айында спортчылар Казанда узган волейбол ярышларында беренче тапкыр катнаштылар. Ул чакта алар икенче урынны алдылар. Бүген Чаллы һәм Тукай районы җыелма командасы үз нәтиҗәләрен яхшыртырга өметләнә. Только на победу, настрой хороший, очень замечательный. Мы уверены, что город Набережный, Тукаевский район сегодня займет первое место. Подготовка у нас шла усиленно, благодаря городу и Тукаевскому району. Нам предоставили тренировочный зал. Вот это наш тренировочный зал, за нами закреплен постоянно. И тут мы проводим еженедельно по 2 тренировки. Волейболчыларның берсе Нестер кушаматлы махсус хәрби операция катнашучысы. СВО зонасына ул 2025 елда китә. Все ребята там, а я дома сижу. Я в 8,5 лет служил в армии, капитан запаса, с Приднестровья, не с России, с Приднестровья. Здесь я рядовой, Я гражданин России, но здесь рядовой. Все ребята на фронте периодически стреляют, убивают, ранят ребят, а я сижу дома. Так нельзя. Турнирны оештыру идеясы СВО ветераннары белән аралашканнан соң туа. Бу хакта журналистларга Татарстан Республикасы волейбол федерациясе президенты Фәрит Мөхәммәтшин сөйләде. Алар бездән менә федерация волейболыннан миннән гомуми сорадылар һәм мөрәҗәгать иттеләр. Булмас микән волейбол уеннары оештырып, менә безнең кайткан СВО җегетләребез белән монда. Без күрешәсебез дә килә, аралашыбыз да килә, спорт белән дә шөгыльләнәсебез килә. Мы видим, насколько активно сегодня ветераны специальной военной операции участвуют в жизни города Набережные Челны и в экономической, и в социально-культурной, и в спортивной, что сегодня является подтверждением. Поэтому для нас, безусловно, это важно. Для нас это радость. Это реабилитация в самом широком смысле этого слова. Начиная от медицинской реабилитации, психологической, моральной, трудовой реабилитации. То есть все то, что помогает сегодня нашим ветеранам, нашим героям вернуться к привычной нашей жизни. СВО ветераннары арасында утырып волейбол уйнау буенча турнирның җиңүчесе булып Чаллы һәм Тукай районы җыелма командасы танылды. Лилия Гатина, Илмира Гайнетдинова, Тахир Бикметов, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Исән-имин булагыз. Поставьте точку в бесконечном поиске мебели для вашего дома. Добро пожаловать в новый современный двухэтажный мебельный центр «Мебель и точка». 3000 квадратных метров мебельного пространства от российских и зарубежных производителей. Наш адрес – Ахметшина, 119А.